Татарстанда еш һөнәр осталарының төбәк чемпионаты ярышлары узды. Чаллыда яшүсмерләр мобиль робот техникасы компетенциясендә иң яхшыларын билгеләделәр. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Булат Зариповка 12 яшь. Укудан буш вакытта егет мобиль робот техникасы белән мавыга. Шуннан башка тора алмыйм ди Булат. Алма агачыннан ерак төшми. Булатның әтисе оста инженер. Булат берничә ел инде мобиль робот техникасы секциясендә шөгыльләнә. Быел яшь һөнәр осталары чемпионатында катнаша. Я использую некоторую информацию. Мин мәктәптә өйдә алган белемнәрне кулланам. Бу юнәлештә эшләүне киләчәктә дә дәвам итәргә уйлыйм. Ул миңа бик кызыклы. Робот техникасы турында күбрәк беләсем килә. WorldSkills төбәк чемпионатының мобиль робот техникасы компетенциясендә үсмерләрнең 5 командасы катнашты. Катнашучылар арасында Актаныш районы, Алабуга һәм Чаллы шәһәрләре вәкилләре бар иде. Катнашучыларның берсе робот җыю белән шөгыльләнде, икенчесе программалаштыру өчен җавап бирде. Я в команде программист, но... Мин командада программист. Шулай механика өлкәсендә дә иптәшемә булыштым. Ул миңа программа буенча ярдәм итте. Ярышлар этаплап уза. Башта командаларга үз роботларын уйлап табарга, төрле бурычларны үтәү өчен аңа кирәкле программалар бирергә кирәк. Аннары укучыларның эшен компетентлы жюри бәяли. Мы работаем по тому, что можно увидеть. Без күрергә мөмкин булган нәрсәләр буенча эшлибез. Ягъни шарларның тиешле хәлдә булуын, роботларның тиешенчә күтәрелеп, билгеле урынга төшеп утыруын күрдек. Чемпионатның төбәк этабында җиңүчеләр Татарстан җыелма командасына алына һәм WorldSkills стандартлары буенча ил күләм чемпионатта катнашуга әзерләнә башлый. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.